Кадерле кешебез Вәли Әхмәтов Айнур Зәхим улы 1994 елдың 5 апрелендә беренче бала булып дөньяга туа. Уны ошо матур байрамы белән тәбрик итәргә теләйбез дип башлана киләһе хат юлдары. Туган көнең менән кадерлем, 28 ел элек ата-әсәең һиңә кешеләр була торган иң кыйммәтле нәмәне гомер бүләк иткән. Бүләгеңде юкка сарыф итмә, уны мәгънәгә, бәхетле көндәргә, мөхәббәткә һәм кызыклы мажараларга тултырып яшә. Һәр сак йөрәгеңде тыңла. Хаялдарыңды тормышка ашырган һайын үҙең менән сикһеҙ горурланып, "Әйе, мин быны булдырдым" дип шатлыктан кыскырырга ятһын. Башкарган һәр эшеңдән күңелең канатланһын. Исеңдәге күбәләктәр танго бейеһен. Көс-куәтеңде һәм һәләтеңде дөньяга бүләк ит. Һөю һәм намыт менән яшә. 90 яшьте кылган сакта артыңа әйләнеп, бына был исмаһам гомер дип әйтә алырлык булһын. Айнур мәктәпте тамамлагас Кушнаренко районына укырга инә. Һөнәр үҙләштергәс водитель булып эш башлай. 2018 елда Эльвина исемле кызга гашыйк булып гаилә корып ибәрәләр. 2019 елда беренче улдары Әмир, 20 елда икенче улдары Кәрим туа. Әле үз фатирларында матур итеп яшәп яталар. Кадерле без һине бик нык яратабыз. Кешелекле бит һин, изге йәнле, ярдәмсыл һин дустка туганга. Һиннән газиз кеше бармы икән? Без бәхетле тик һин булганга. Хатылы баккан сихри алһутаңдар килһен һиңә кояш нур булып. Сәламәтлек, бәхет юлдаш булһын, куаныстар килһен ургылып дип, шигырь юлдары менән хаттарын тамамлай тормыш иптәшегез Эльвина, ата-әсәегез, кайны-кайнәгез, улдарыгыз Әмир менән Кәрим. Синең белән мин бәхетле, дөрләп янганда йөрәк, мине бәхетле итәргә бары тик син кирәк. Адашмаска бураннарда янымда бул син терәк, сөю диңгезен кишәргә бары тик син кирәк. Adashmazqa buranlarda yanımda bu sin terek, suyu dingizin kişerge bari tek sin kirek. Yıldız pataganda kinet bir bolsa idi tilek, ömürlükке yarım bulup bari tek sin kirek. Adashmazqa buranlarda yanımda bul sin terek, suyu dingizin kişerge bari tek sin kirek. Adashmazqa buranlarda yanımda bul sin terek, suyu dingizin kişerge bari tek sin kirek. Adashmazqa buranlarda yanımda bul sin terek, suyu dingizin kişerge bari tek sin kirek. Adashmazqa buranlarda yanımda bul sin terek, suyu dingizin kişerge bari tek sin kirek. Şere